Мәктәптә укытыла торган һәр бер фәннең төп бурычы балаларның белемнәрен билгеле бер дәрәҗәгә җиткереп, аларны туплап, бу белемнәргә карата сынау үткәрү. Ягъни һәр укучы вакыты җиткәч мәктәп, җәмгыять каршында бер дистә ел вакыт эчендә алган гыйлемен дәлилләргә тиеш. Бу дәлилнең әлегә мәгариф системасында билгеле булган бердән-бер чарасы ул да булса имтихан тоту. Туган телләргә карата мәгариф системасы да шундый ук бурыч куя микән? 2022 уку елы азагында Татарстанда 9-нчы сыйныфтан соң 1367 укучы туган телләр буенча имтихан бирде. Бу чыннан да бик тә куанычлы саннар. Татарстан мәктәпләрендә белем алган 1367 бала туган телләре буенча булган белемнәрен избатларга әзер булганын күрсәтүче саннар. Әмма бер мишкә балда бер кашык дегет тә бар шул. Ул да булса 9-нчы класстан соң татар теленнән бирелгән төп имтихан нәтиҗәләренең мөһимлеге. Мәктәпне тәмамлагач, югары уку йортына керер өчен булачак тел белгечләренә камил дәрәҗәдә бары бер телне генә белү зарур. Ул да булса рус телен белү. Менә шулай ике дөньяда бер мөрҗа. Кырмыска оясына таяк тыккан кебек, мәктәп иртәнге яктан ук мыжлап тора. Укытучылар чак кына ишетерлек тавыш белән соңгы әмерләрен бирә, балаларның исә балаларча күңелләре далада. Алда барысы өчен дә мөһим сынау, туган телләр буенча 9 ел дәврендә алган белемнәрне аклау чарасы. Ничек әзерләндең? Авыр булдымы? Юк, авыр булмады, чөнки ул үз телем. Үз телемдә бирү миңа уңайлырак тоелды, шуңа сөйләдем. Балаларның әзерлеге бик уңай дип әйтәм инде, тырыштылар. 23 укучы бирә безнең мәктәптән. Бөтенесе дә бик теләп, шушы туган телне сайладылар. Эксперт буларак, ничек дип бәя бирдегез? Балаларның белем дәрәҗәсе ничегрәк, елдан-ел артамы, юкмы? Нинди хаталар күбрәк чыга? Белем дәрәҗәсе түбән түгел, чөнки безнең татар теленнән елда икеле алучылар саны бик аз була. Хәтта булмаган еллар да бар. Хаталарда инде иң күп очрый торган хаталар ул безнең дада кисәкчәләрен кушып язу булырга мөмкин, ләкин эчтәлекне укучылар дөрес һәм матур итеп бирә беләләр. Һәм аргументларны һәр вакыт китерәләр. Безнең районда татар телен сайлап алу мәҗбүри куелган эш түгел, һәр бала үзе сайлап ала. Аларның киләчәккә планнары или татар теле укытучысы, или шушы татар мөхитен саклау үстерү буенча планнары бар. Бу нәрсә дигәнне аңлата. Инде безнең эшчәнлегебез дип әйтәсе килә. Без татар телен үстерү, саклау буенча тиешле дәрәҗәдә, дәүләт тарафыннан куелган дәрәҗәдә үз эшебезне матур итеп башкарабыз һәм балаларга дөрес итеп аңлата алабыз дигән сүз. Кукмара районы җитәкчелегенең иң зур куанышы шул. Татар теленнән төп имтиханны бирүчеләр арасында төрле милләт балалары бар. 144 бала арасыннан 44 кеше татар телен дәүләт теле буларак өйрәнгән һәм дә бик яхшы өйрәнгән. Тел-теш тидерерлек түгел. Татар теле ул Татарстанның дәүләт теле, аны һәркем белергә тиеш. Шуңа күрә аны үстерергә кирәк. Аларга бит икеләтә авыр, әйме, ул бит аларның туган теле дә түгел. Авырдыр дип уйламыйм, чөнки беләсезме, алар татар мөхитендә яшиләр, алар сөйләмне аңлыйлар. Шуңа күрә мин инде аларны 8-нче сыйныфтан инде шушы имтиханга әзерләй башлыйм. Шуңа күрә ел барышында аларның саны күбәя. Башка предметлардан күчүчеләр дә була. 3нче ел минем 8 бала рус баласы сайлады, узган ел 3 бала, быел 9 бала. Ягъни безнең әле телебезнең киләчәге өмете бар. Республикада туган телләр буенча имтихан биргән яшьләрнең саны хәтта үтә милләт пәрвәрләрнең дә күңелләрен майларлык. 1367 укучы быел туган телләрне төп имтихан кысаларында сайлап алган. Шундый бай уңышка зур өлешен керткән районнар арасында Кукмара, Балтач, Чүпрәле, Әлки, Актаныш, Әгерҗе, Сарман, Азнакай, Саба, Кайбыш, Әтнә. Бу алдынгылар исемлегендә милли мәгариф системасының тарихи үзәге арчагына быел нигәдер күзгә чалынмады. Удмурт, Мари, Чуаш халыкларының да милли мәгариф мәйданыннан куәтләрлек хәбәрләре юк. Туган тел укытучылары быел инде төркемләп түгел, балаларны бөртекләп
җитәкләп алып килгән. Сегодня, к сожалению, из нашей школы только один человек. А были времена получше? Да, были. Раньше сдавали больше половины класса. По сколько человек приводили на экзамены? Ну, примерно там 10. Даже по 10 Да, человек? даже по 10. Такой резкий спад, как вы думаете, с чем Ну, связано? я думаю, что это связано с тем, что они именно берут те предметы, которые будут сдавать в будущем. Душа очень болит, потому что уже обучение на родном языке у нас все ниже и ниже. Общения нет. Родители тоже так же, у них какое-то отношение совсем уже другое, не то, что было раньше. К сожалению, функциональность родного языка, как и всех других языков, уже меньше становится. И в основном, да, быту, конечно, остаются, но общаются, конечно, меньше уже. Мероприятия мы проводим, у нас много мероприятий на родном языке, но все-таки уже все меньше и меньше их остается. Тарих кысаларында үз үҗәтлеген избатлап барган татарлар да шундый ук хәлгә җитәргә мөмкинме? Җәрәхәткә тоз салырлык сәбәп юк дигәннәр ялгышырлар шул. Хәер, 9 класстан соң бирелүче төп имтиханнарның нәтиҗәсе, укучыларның алган баллары ул аттестат билгеләренә турыдан-туры йогынты ясый. Бу бәхәссез. Хәтта мәктәпне тәмамлаганда, бердәм имтихан кысаларында да туган телеңне сайлап, белемеңне исбатлый аласың. Кем өчен? Бу сорау инде бәхәс тудыра. Баланың 10 ел дәвамында туган теле буенча тырышып җыйган, бердәм имтиханда дәлилләгән белемнәренең кирәклеге, мөһимлеге, гомумән бу эшнең мәгънәсе мәктәп бусагасын атлап чыгуга юкка чыга. Шул сәбәпле бала үз язмышының шундый мөһим каршылыклы чорында туган телләрне сайлаудан файда күрмәве бик тә табигый кебек. Шушы вазгыять, шушы ситуация дип әйтим инде, әлбәттә ул безне сөендерә торган әйбер түгел. Бу моңа сөендерлек урын юк. Менә татар телен сайлап алу буенча безнең республикабызда 17 мең бала бетерә, шуннан бер укучы сайлап алды татар телен. Бер. Ишетәсезме? Бер укучы. Бу Мәгариф һәм фән министрының күңел төпкәсен кыздырган фактлар. Аларны яшерүдән мәгънә юк. Татарстан Республикасында төрле өлкәләргә татар белгечләрен әзерләүче, татар төркемнәре эшләгән югары уку йортлары бармак белән генә санарлык. Казан Федераль университеты, Казан Мәдәният институты, Алабуга һәм Ярчалының педагогия институтлары. Шуның белән бу кыска исемлеккә шап итеп нокта да шәпәргә мөмкин. Россиядә бар югары уку йортлары фән һәм югары белем бирү министрлыгы карамагында. Мәскәү түрәләре 2021 елның 6 августында махсус карар чыгарган. Бу рәсми кагазьдә һәр уку йортына кабул итәр өчен мәктәптә бирелергә тиешле фәннәр исемлеге. Бүтән өлкәгә дә караган төп фән ул да булса рус теле буенча бердәм имтихан нәтиҗәләре. Тагын бер әһәмиятле предмет ул математика. Гуманитар фәннәр буенча шул исәптән милли кадрлар әзерләүче югары белем бирү йортлары рус әдәбияты, тарих, география, җәмгыять белеме буенча имтихан баллары нәтиҗәсендә балаларны укырга алырга тиеш. Бу исемлеккә никтер туган телләр генә кермәгән. Ягъни мисал өчен, татар филологиясе белгечлегенә укырга керергә телисең икән, синең бу фәннән белем дәрәҗәң Мәскәү карары нигезендә уку йортына бөтенләй кызык түгел. Без моның буенча Россиянең Мәгариф министрлыгына яздык инде. Аннан әллә нинди безне сөендерә торган хәбәр алмадык. Без аңа бик зур өметләр дә багламаган идек, дөресен әйткәндә. Чөнки татар теле буенча әгәр дә белгечлеккә укырга керергә теләсәң, хәзерге вакытта татар телен сайлап алып, аннан имтихан бирү зарури түгел. Бу бит инде ничек дип әйтим, бу бернинди башка да сыятырган әйбер түгел. Мин татар телеге белгечлеге булырга телим икән, мин татар теленнән имтихан сайламыйча, аны бирмичә дә рус телен, математиканы, башка фәнне биреп, димәк укырга керергә мөмкинлегем бар дигән сүз. Кызганычка каршы шушаларның тәкъдимнәрендә безнең бүгенге көндә туган тел юк. Менә безнең бурыч туган телне кертергә. Ул бар иде алдан. Нинди сәбәпләр аркасында чырып калдырганнар? Ансын мин әйтә алмыйм, ләкин без бу юнәлештә эшне алып барабыз, шушы аларның приказларына кертергә югары уку йортлары өчен
шушы моны исәпкә алыгыз дип. Бу бик авыр хәл, әлбәттә бу халыкларны киләчәктә бик тиз ассимиляциягә китерәчәк. Куша ала белмәгән математикларны, Ньютон законнарын избатлый алмаган физикларны күз алдына китереп буламы? Тел белмәгән милли кадрлар табигый күренеш. Милли мәгариф зур казанышларга ия булган, Россия киңлегендә абруй казанган, аның үсешендә үрнәк һәм таяныч булган зур җитди белем өлкәсе икәнен кемгә аңлатырга? Ана сөте белән кермәгән, тана сөте белән кермәс шул. Белем ул кешелек тәҗрибәсе. Кешелекнең гасырлар буена җыелган тәҗрибә киләсе буыннарга мәктәп системасы аша бирелә һәм ул инде яңа кешелек җәмгыятендә яшәрлек, эшләрлек шәхес булып җитешә. Һәм аның күрсәткечләре бар. Бу күрсәткечләр арасында иң беренче туган телне белү. Чөнки дәрестән дә бу халыкларны саклауга юнәлтелгән һәм инде иң зур халыкның тәҗрибәсе ул үзенең теле, туган теле. Аралашу чарасы. Татар телендә белү балаларга зур өстенлек бирер иде, әгәр дә Башкортстанда, менә күрше Башкортстанда булган кебек, татар олимпиадаларында катнашкан балаларга Рәсәйнең югары уку йортларына кергәндә өстәмә баллар бирелсә. Бу безнең Татарстанда кысканышка каршы әлегә булдырылмаган. Олимпиадада призер булган кеше өстәмә балл алса, югары уку йортына кергәндә бу бер стимул булып торыр иде. Ата-ана өчен дә, бала өчен дә. Тигенә һөнәр сайласак та, файда китерерлек булсын ул. Шофер, игенче, шагыйрме, жанга якын хезмәт булсын ул. Бу балалар өчен әлегә туган телләре, белем шишмәсе, аралашу чарасы тормыш чыганагы, киләчәктә дә шулай булып калыр дигәнгә бик тә ышанасы килә. Балаларның төрле бәйгедәге уңышлары ул бит мәктәп өчен генә түгел, ул аларның үзләре өчен дә түгелме соң? Әлбәттә, укучыларны бит инде без әзерлибез телне белсен өчен. Һәм үзләренең милләте белән горурлану хисе аларда булсын өчен аларны тәрбиялибез. Телне белеп кенә калу түгел, ә бит милләт белән горурлана белергә кирәк, аны саклый белергә кирәк. Алар үсеп җиткәнче, бәлки Россия югары уку мәгариф системасында бөтенләй башка вазгыять хөкем сөрер. Россия бөтен дөнья баллон системасыннан киләчәктә ваз кичәргә җыена дигән имеш-мимешләр тарала башлады инде. Бәлки яңа калыплар, яңа кыйммәтләр туган телләргә карата мөнәсәбәтне дә үзгәртер. Худайның күк капысы ачылган вакытка гына туры килсен. 2-2-4 кебек туган телләргә карата бу мөнәсәбәтнең нәтиҗәсе дә билгеле. Ел сайын югары уку йортларының татар бүлегенә баручы яшьләрнең саны кими бара. Берничә ел элек, әле безнең заманда милли мәгариф системасын астын өскә китергән 2017 елгы үзгәрешләргә кадәр, хәтта түләүле төркемнәргә дә укучыларны җыя алганнар. Бу ни дигән сүз? Белемнәрне үз телендә алыр өчен халык хәтта үз акчасын сарыф итәргә әзер булган. Бүген исә бюджет урыннарын капларлык та яшьләр килми. Билингваль, ягъни берничә тел белгән, мәсәлән, рус һәм татар телен белгән белгечләр исә укып бетергәч күбрәк рус юнәлешен сайлый. Чөнки рус теле укытучыларына мәктәп табак ялгарырга җитәрлек сәгатьләр санын бүлеп бирә ала. Әчтек-пештек татар теле сәгатьләренә мәктәптә укытучылар булай да муеннан. Ни чарадан бичара дигән кебек безнең югары уку йортлары да хәлдән килгәнчә талантлы яшьләрне үзләренә җәлеп итәргә тырыша. Татар телендә белем бирүче, татар белгечләрен әзерләүче югары уку йортлары арасында Казан Федераль университеты да аерым урын биләп тора. Биредә Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе дә уңышлы гына эшләп килә. Татар телен, әдәбиятын һәм мәдәниятын өйрәнү, саклау һәм үстерү буенча бу дөньяның иң ире фәнни белем бирү үзәгенең үз эшләү алымнары да бар икән. Бүгінгі тапшырубызның қонағы Казан Федераль университетінің филология һәм мәдәният ара бағланышылар институты директоры Радиф Җәмәлетдинов. Радиф әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Радиф әфәнде, узакламый сезнең бик тә киеренке, үтә дә җитди чор башланачак. Сез абитуриентларны кабул итә башлыйсыз бит инде. Менә татар бүлегенә килгән укучыларга нинди яңа шартлар куясыз быел һәм нинди мөмкинчелекләр ачасыз алар алдында? Чынлап та һәр елны инде 20 июньдә безнең кабул итү кампаниясе башланып китә. Быел да нәкъ шулай ук 20 июньнән без инде
безнең югары уку йортына укырга керүчеләрдән документлар кабул итә башлыйбыз. Айрым зур үзгәрешләр юк, ләкин шулай да инде күпмедер күләмдә яңалыклар, үзгәрешләр бар. Без аларның барысында үзебезнең университетыбызның сайтында биреп барабыз. Мин бары тик берничә яңа белгечлек турында әйтеп үтәсем килә. Быел без менә шушы безнең татар телен киләчәктә үстерергә, шул юнәлештә эшләргә җыенган балалар өчен яңа белгечлекләр тәкъдим итәбез. Аларның берсе педагогик юнәлештә татар теле, әдәбияты һәм рус теле белгечлеге. Безнең әлегә хәтле андый белгечлегебез юк иде. Моннан тыш без тагын реклама һәм җәмәгатьчелек белән элемтә юнәлеше буенча яңа белгечлек ачып җибәрәбез. Беренче программабыз ул федераль бюджеттан финанслана. Икенче программабызны без республикабызның Бөтендөнья конгрессы һәм хөкүмәте белән бергәләп гамәлгә ашырабыз. Һәм инде әлеге төркемгә без тагын түләүле формада да укытуны оештырачакбыз. Нигездә безнең үзебезнең менә шушы татар теле әдәбияты, аннан соң без әле тагын полилингваль юнәлештә дә белгечләр әзерлибез. Әлеге программага килүчеләр нигездә эш йыгы бердәм дәүләт имтиханы тапшырып килергә тиешләр безгә. Моннан тыш тагын үзебезнең университет эчендәге имтиханны да тапшыру күздә тотыла. Гомумән алганда туган телләр буенча имтиханнар соралмый инде. Белемеңне исбатлау соралмый. Әгәр дә татар теле әдәбияты юнәлешенә укырга керә икән бала, ул очракта татар теленнән безнең эчке имтиханны тапшырырга кирәк. Бу эчке имтихан димәк балага 4 имтихан була инде. Юк. Кем татар теле әдәбияты юнәлешенә укырга керә, алардан без таләп итәбез җәмгыять белеме һәм рус теле буенча бердәм дәүләт имтихан нәтиҗәләрен, һәм өченчесе үзебезнең университет кабул итә торган эчке имтихан татар теле буенча имтихан була. Менә бу өстәмә бирем бит инде. Ул барыбер мөһим әйберме? Әлбәттә мөһим. Өстәмә яңадан аларның белемнәрен тикшерү кирәкме, юкмы? Без бит инде ничек кенә булмасын, Россия күләмендәге бердәм таләпләр нигезендә эшлибез. Ләкин бу бит таләп түгел. Россия мәгърифәте бит моны таләп итми. Россия күләмендә югары уку йортларына, дәүләти уку йортларына кабул иткәндә без ким дигәндә эш сынауының балларын исәпкә алырга тиеш булабыз. Без инде менә шуннан чыгып, икесен аларның билгелибез бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәсе буларак, өченчесен калдырабыз менә шушы университет күләмендәге имтиханга. Эчке имтиханга инде. Эчке имтиханга шулай итеп балаларның барыбер эч имтихан килеп чыга, берсен инде алар менә сыңрак һәм икенчерәк атмосферада тапшыралар. Бер никадәр теге сәер әйбер түгел микән менә? Сәер күренеш түгелме? Менә дөньяның нинди генә университетын алма, әгәр дә син ниндидер дә факультетка керәсе икән, син ул фән буенча инде үз белемеңне ничектер исбатларга тиешсең, әйме? Бездә менә туган телләргә карата үз белемеңне син берничек тә исбатламыйсың да, аны берничек тә дәлилләмисеңме? Ярый әле сездә мәсәлән өстәмә бирем бар, әйме? Башка университетларда, башка институтларда бу бит юк. Әлбәттә, бар сораулар. Шунлап та сез урынлы сорау куясыз. Ничек кенә булмасын, инде бигрәк тә педагогик юнәлешләр буенча ул өстәмә сынаулар сырала, өстәмә сөйләшү, әңгәмәләр сырала. Татар бүлегенә ничә бюджет урыны бирделәр? Институтыбызның милли кадрлар әзерли торган югары мәктәбенә без ел сайын 80-нән артык баланы кабул итәбез. Бу бары тик татар теле әдәбияты юнәлеше буенча. Моннан тыш әле без республика заказы буенча тагын 150-160 баланы кабул итәбез. Инде менә татар теле әдәбияты юнәлешенә әйләнеп кайтсак, бакалавриатка безнең ел сайын соңгы елларда ул үзгәрешсез кала бирә. 50 баланы кабул итәбез. Моннан тыш әле безнең магистрлык программалары бар. Аларга тагын 25-30 баланы кабул итәбез. Бу федераль бюджеттан бирелә торган урыннар. Җитәме ул? Беләсезме? Әлбәттә, менә бу саннарны билгеләгәндә без республикабызның мәгариф министрлыгы белән, Россия Федерациясының мәгариф министрлыгы белән шулай ук элемтәдә торабыз. Безнең кулыбызда алдагы 7 елга кайсы юнәлеш буенча ничә яшь белгеч кирәк, ул мәгълүматлар бар. Әгәр дә менә ул саннарга күз салсак, менә иң күбе әлбәттә ул инде башлангыч сыйныфлар өчен кирәк булган юнәлешләр.
шит телләр, математика, рус теле юнәлеше. Аннан кала безнең республикабызда, мин әйтер идем, ул менә татар теле әдәбияты юнәлеше. Быел, хәтерем ялгышмаса, 2022 елда безнең республикабызда татар теле һәм әдәбияты юнәлешенә 70ләп яшь белгеч кирәк. Кирәк иде. Без шыгарабыз, әгәр дә бакалаврларны алсак, алар 50ләп, моннан тыш тагын әле безнең магистрлык төркеме бар. Икенче мәсьәлә, кулларына диплом алган яшь белгечләр барысы да мәгариф оешмасына киләме? Үз белгечлекләре буенча эшкә урнашамы? Без бу юнәлештә дә тикшеренүләр алып барабыз. Безнең мәгълүматлар буенча уку йортыбызны аерым алганда безнең институтны тәмамлаган балаларның ел сайын 75-85% алар үзләре сайлаган юнәлеш буенча эшкә урнашалар. Бер караганда менә бу сез бит инде теге киң белгечлекне бирәсәй, алар журналистта булып эшләргә мөмкиннәр, укытучыда булып эшләргә мөмкиннәр. Бер караганда баланың теге конкурентлык дәрәҗәсе арта. Икенче караганда барыбер теге дәүләт өчен файдасы бармы менә бу теге киң белгеч булуның? Беләсезме, әйтик, без менә әйтеп үттем, быел татар теле әдәбияты һәм рус теле дигән белгечлеккә балаларны кабул итәбез. Алга таба, әгәр дә... Бу инде таррак була инде, менә син тар түгелме? Өч фәннән. Алга таба, яшь белгеч ул инде татар телен укыта ала, әдәбиятны укыта ала һәм рус телен укыта ала. Нишләп, әгәр дә ул мәктәпкә барып рус телен укыта икән, ул бит начар күренеш түгел. Әгәр дә ул шушы юнәлеш буенча укыган икән, менә шушы эш фәнне укытырганың хокукы бар икән. Мәктәпкә барсын гына. Барсын, укытсын, эшләсен. Ул бит каядыр башка юнәлешкә китми. Нәкъ менә шушы юнәлештә эшли. Без әле, мин менә әйтеп үтәсем килә, республикабызның Татмедиа агентлыгы белән бик кызыклы, үзенчәлекле программаны гамәлгә ашырабыз. Инде быел әлеге программага кабул ителгән балалар 2нче курсны тәмамлыйлар. Бу филология белгечлеге, татар теле әдәбияты белгечлеге, без тагын өстәмә белгечлек буларак журналистика белгечлеген истәдек. Башка фәннәрне туган телләрдә укытуга анда белгечләр әзерләү барамы? 2018 елдан башлап безнең республикабыз хөкүмәте ярдәме белән, заказы белән институт базасында без тагын филологиядан тыш башка юнәлешләр буенча да белгечләр әзерлибез. Беренче елларда без 2 телле мәктәпләрдә эшләү өчен балаларны кабул иттек, ягъни математика һәм информатика, физика һәм информатика, тарих һәм җәмгыять белеме, шушындый белгечлекләргә кабул иттек һәм уку йортын тәмамлагач балалар татар һәм рус телләрендә менә бу фәннәрне укытырга тиеш булачак. Мондый белгечләребезне без тагын 1 елдан инде чыгара башлаячакбыз. Соңгы 2 елда республика безгә тагын 2нче форматтагы заказ бирде. Ягъни без инде киләчәктә менә бу 1нче, 2нче курста укучы балаларыбызны әзерлибез күп телле мәктәпләрдә эшләү өчен. Инглиз телендә эшләй инде. Әйтик, менә шушындый уку программаларына кабул иттек. Быел да әлеге программага кабул итәбез. Математика һәм чит тел. Башлангыч мәктәп һәм чит тел. Биологиялар, химиялар, географиялар, алар әле бүгенге көндә без андый белгечләр әзерләмибез. Киләчәктә, әгәр дә андый ихтыяҗ булса һәм андый заказ булса, без университетның башка структуралары белән, башка институтлары белән мондый белгечләрне әзерләү мөмкинлегебез бар безнең. Бар. Мәктәпләре генә калсын. Мәктәпләре генә калсын, һәм теләк булсын. Теләк булсын, туган телдә укыта алырлык мәктәпләре генә калсын, шулаймы? Шулай. Радиф фәнде бик зур рәхмәт сезгә. Әңгәмәбез бик тә эчтәлекле һәм дә файдалы булыр дигән өметтә калабыз. Бүгенге тапшыруыбызның кунагы Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният-ара багланышлар институты директоры Радиф Җәмәлетдинов иде. Күптән түгел Ульян шәһәрендә чуваш алфавитына һәйкәл куелды. Ул А хәрефе формасында һәм бу ташсын чуваш язмачылыгына 150 ел тулуы уңайыннан Сембер чуваш мәктәбе музее территориясенә ипләп кенә әллә кеше күзе төшмәсен дип урнаштырылган икән. Ни дисәк дә бер караганда бу бик тә сөенечле хәбәр. Россия дәүләтендә ниһаять туган телләргә карата кадер-хөрмәт арта түгелме? Икенче яктан бу яңалыкны ишеткәч күңелгә берникадәр шик-шөбһә дә кирип уялады.
Туган телләргә һәйкәлләр куела башлагач, әллә инде Худайдан әмер килгән. Һәм бу сорауга шунысы кызганыч ки, төгәен җавап бирдәй дәлилләр әлегә юк. Әмма хәерлегә юрыйк, акыл күзе белән карыйк. Заман көзгесендә чагылыш табардай халык булып калыйк.